Укытучыларның хезмәт шартларын яхшырту һәм аларның хезмәт хакын күтәрү проблемасы бар. Аны грантлар белән чишү юлы ул проблеманы йомып калдырырга тырышу гына, чөнки грантларга карап, аңа якынча 1% педагог лайык була ала, я мәктәп, аңа карап кына кешеләр үзләренә педагог профессия сайламыйлар. Бусы бер проблема. Тагын бер аерым зур проблема булып тора, безнең мәктәпләрнең эш күрсәткече булып тора отсев. Татарча ничек була торгандыр, мин аны әйтә алмыйм, ләкин ул отсев кабул ителгән термин һәм илгиреш. Әгәр дә ниндидер икеле куйсалар балага, ул вакытта инде мәктәпнең күрсәткечләре төшә. Әгәр дә инде нинди дә булса бала бөтенләй мәктәптән төшеп калса, ул вакытта ул директорга яшәргә урын калмый, аны бөтен җирдә сөйләп йөри башлыйлар. Ләкин бу ясалма рәвештә барлыкка килгән күрсәткечләр, алар бернинди законда юк, алар булырга да мөмкин түгел. Чөнки кешеләргә уку сәләте бирелә тумыштан. Һәм бернинди укытучы да аны үзгәртә алмый. Әгәр инде баланың андый сәләте юк икән, мәсәлән, математикадан ул программаны туя алмый икән, нинди укытучы куйсаң да ул туя алмый. Ә инде аңа булай белмәгән торып эшле кую, ул белем сыйфатын төшерә. Аңа карап калган балалар да укымый башлый. Укытучы да үзенең күрсәткечләрен түбәнәйтә. Аның балалар каршында авторитеты төшә. Чөнки белмәгән кешегә эшле кую, ул кешене, укытучыны мораль яктан түбәнәйтә калган укытучылар каршында. Укытучы да алды икән дигән фикергә киләләр алар. Бу мораль яктан да бик куркыныч әйбер. Шуңа күрә отсев һәм илгиреш күрсәткечләре алар алырга тиеш. Андый заман бездә булган. Мәсәлән, 65нче елга кадәр илгиреш күрсәткече мәктәпләрдә юк иде. Балалар төшеп калалар иде. Һәм гомумән класс дәрес системасы, Янкаминский системасы ул төшереп калдырырга юнәлтелгән система. Білім дәрәҗәләре класс дип атала, һәм бер дәрәҗә белемне үзләштергән кеше генә икенче дәрәҗәдә, югарырак дәрәҗәдә укый ала. Бу принцип үтәлергә тиеш, һәм төшереп калдыру системасы булырга тиеш. Бу әлбәттә балалар гомумән белемсез кала дигән сүз түгел, алар башка программалы мәктәпләрдә укырга тиешләр. Мәсәлән, математика башка төрле программа, физика башка төрле программа, ләкин калган программалар кул хезмәте һәм башка, мәсәлән, җыр сәләте бардыр ул кешенең, рәсем ясау, ул программалар көчәйтелергә тиеш. Шундый мәктәпләр һәм программалар булырга тиеш. Бу гомум Россия системасы. Ләкин бу белем дәрәҗәсенә, үсешенә, илнең үсешенә зур тәэсир күрсәтә торган күрсәткечләр. Әлбәттә, укытучыларга да бу җиңел түгел. Минем әти-әни гомер буе укытучы булып эшләләр. Алар икеле куйдырмау системасы кергәч, мәктәпкә барасы да килми диләр иде. Минем әти әйтте, 65нче елда урта белем бетте, 30 елда безнең илдә югары белемдә бетәчәк. Аның сүзләре дөрескә чыкты, мин югары белемдә эшләүче кеше буларак әйтә алам, бүгенге көндә безнең югары белемдә башка илләр дәрәҗәсенә күтәрелә алмый, чөнки мәктәптә икеле куймау аркасында сыйфатсыз студентлар килә. Булды.